بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endi sizni Tatarcha söyleyeyim mi? Tatarcha. Evet. Ато Рашки авылы, мында күбрәк рус милләт белән яшәгәч, күбрәк бит русча сөйләшәләр. Шуның өчен нәрсә әйтәсе килә, инде башлыйбыз. Аллаһ Тәгаләгә бөтен мактаулары булса иде. Инде безнең салават шәрифләребез Мөхәммәд Мөстәфәгә ирешсә иде. Иде әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Без монда мәчеткә килдек. Без хәзер тыңлыйбыз кемнең сүзләрен? Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен. Иншаллаһ. Менә Рахия апа әйтте, бәлки каждый четверг, может, шулай вагаз кичә ясарбыз, иншаллаһ. Монда теге дәрес түгел, как вагаз кебек инде, иншаллаһ. Вагаз инде ул теге дәрес түгел, ул җиңелчә генә кешене инде теге яхшылыкка, теге наоборот, улучшать ителә яхшылыклары, аны инде шуның белән, иншаллаһ. Бүген тема сөйләсе килә иде. Менә в общем, намаз турында да сөйләсе килә. Аллаһ Тәгаләнең динен турында да сөйләсе килә, иншаллаһ. Инде без монда мәчеткә килә алдык, без бәхетле. Безне Аллаһ Тәгалә монда китертте инде. Чөнки Аллаһ Тәгалә китертмәсә, кеше Аллаһ Тәгаләнең йортына кирә алмый. Менә бу Аллаһның йорты. Бу Аллаһның йорты. Бу кеше йорты түгел, минеке дә түгел, Рахия апаныкы түгел, башка кешенеке дә түгел. Бу Аллаһның йорты. Аллаһның йорты, Аллаһ Тәгалә шушы йортта тора дигән сүз түгел. Просто бу күчермә мәгънә инде. В переносном смысле, то, что Аллаһның йорты, без монда киләбез, Аллаһ Тәгалә табынабыз, гыйбадат кылабыз, дугалар сорыйбыз. Мөхәммәд Пәйгамбәр әйтте, кайда гына Аллаһ Тәгаләне искә төшермәсәләр, анда фәрештәләр җыелалар ди. Һәм анда кешеләргә тынычлык иңә ди. Тынычлык иңә. Яни менә монда Аллаһ Тәгалә үзенең йортына җыелган кешеләргә күңелгә тынычлык сала. Вот әйтегез әле миңа, менә монда мәчеткә килгән кешенең, берәр кешенең күңеле борчыламы, юкмы, мәсәлән? Может борчылырга, әлбәттә. Әгәр дә өйдә берәр проблема булса, ул монда теге дуа кылырга килгән мөмкин инде. Но монда мәчеткә кергәч, кешенең күңеле тынычлана. Күңел тынычлыгы зур ниъмәтләрнең берсе булып санала. Аллаһ та биргән инде. Аллаһ Тәгалә безгә бик күп ниъмәтләр бирде. Аны санап бетереп булмый. Күзләребез күрә, колакларыбыз ишетә, аякларыбыз йөри. Без әйтәбез, күз күргә тиеш инде, ул аяк, кул тотарга тиеш, колак ишетергә тиеш. Бер вакыт күз күрми башласа, или колак ишетми башласа, без аны башлыйбыз, Аллаһ күпме безгә ниъмәт бар иде, күпме ниъмәт югалды бездә. Шул вакытта гына без ниъмәтнең кадерен белә башлыйбыз. Кеше кадерен белми ниъмәтен, пока ул тыныч, рәхәт. Күзе күрә, колагы ишетә, аяклары йөри. Как күзе күрми башласа, колаклары ишетми башласа, аяклары йөрми башласа, менә әкәсе күпме ниъмәт икән монда. Аңлый башлыйбыз шуннан соң, сәламәтлекне югалткач инде. Авырта башлагач, караватта тора алмасак, күпме ниъмәт югала. Безгә шушы ниъмәтләрне бит бирүче Аллаһ Тәгалә. Без Аллаһ Тәгаләгә шөкер әйтергә тиешле булабыз. Шөкер әйтсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, ниъмәтләрне өстим ди. Ниъмәтләр өстәлә, нәрсә ул ниъмәт? Это благо, Аллаһ Тәгаләдән биргән блага дип атала инде урысча. Менә ниъмәтләр бар. Тән ниъмәте бар. Сәламәтлек ниъмәте бар. Өйдә җылы ниъмәте бар. Тынычлык ниъмәте бар. Бездән бернинди ракеталар очып йөрми. Монда автоматлар белән атмыйлар безне, әлхәмдүлилләһ. Теге Украинада кебек инде, или Палестина кебек. Безнең йортларыбызны җимермиләр. Бу ниъмәт түгелме? Бу ниъмәт. Бу тынычлык ниъмәте, әлхәмдүлилләһ. Бу иминлек ниъмәте дип атала инде. Кем шушы ниъмәтне бирүче? Аллаһ Тәгалә. Менә шуны анара кирәк. Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен нәрсә. Бөтен ниъмәт Аллаһның кулында. Тынычлык та Аллаһ Тәгаләнең кулында, сәламәтлек тә Аллаһ Тәгаләнең кулында. Күңел тынычлыгы да Аллаһ Тәгаләнең кулында. Аллаһ Тәгалә күңел тынычлыгы кемгә бирә ул?
кем үзенең ихлас күң белән, үзенең ихтияры белән мәчеткә килә, либо намазга баса, һәм намазга рукый башлый. Но намаз ул кешегә йөк була ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Иллә дә мәгәр кемгә йөк түгел ди, кем намазны хушух белән укый ди. Менә намазны да төрлечә укып була. Намазның тышкы ягы бар, намазның эчке ягы бар. Намазның тышкы ягы без килдек, тәһарат алдык, бастык, намаз укыйбыз. Руку кылабыз, сәҗдә кылабыз, анда Коръән укыйбыз. Бу тышкы ягы. Бар намазның эчтәлеге. Намазның эчтәлеге ул син должен белергә, нәрсә турында укыйсың син вообще. Менә намаз укыдың, аңламадың нәрсә китте, нәрсә укыдың син анда. Уйлыйсың, вроде не арабча язылган нәрсәләр, укыдың, сәлам бирдең, киттең. Нәрсә укыдың син анда вообще? Даже мәгънәсен белмәдең инде. Кемдер 30 ел буе, 20 ел буе намаз укый, нәрсә укыганда да белми. Без намаз буенча русча әйтмеши должны совершенствоваться. Камилләштерергә кирәк намазны, намазның эчтәлеген. Ул җиңел нәрсә түгел. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, намазга баскач ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, азан әйткәч ди, шайтан кача ди. Ортан һава чыгарып ди, кача ди. И шул якка хәтле кача, койда азан ишетелми. Андары кире килә ди. Андары монда намазга баскач камат әйтәләр. Камат әйткәч тан кача шайтан. Андары Аллаһу акбар дигәч тан шайтан килә. Ни өчен килә ул шайтан? Аны Аллаһ Тәгалә куйган. Аллаһ Тәгалә куйган һәрбер кешегә үзенең шайтан. Но бу аерым шайтан, моны исеме Ханзаб дип атала, который намаздан матый намаз укырга. И ул намаз укыганда безгә төрле уйлар кертә. Син тәнеңне намазга алып килдең, үзенең күңеле белән әле кайда йөрисең? Күңеле белән базарда, күңеле белән кухняда, күңеле белән инде берәр шәһәргә киткәнсең. Тәнең монда, күңеле белән әле кайда йөрисең? Менә бу намаздагы эчтәлеге кими башлый. Намазның ләззәте кими башлый. Шайтанның максаты да инде беренче кешене намазга китертмәү. Андары намазга баскач, намаз эчендә төрле уйлар кертү. Аллаһ Тәгалә специально шайтанны куйды, шушы шайтан белән намаз эченә керешергә. И вообще бу дөньяда шайтанны Аллаһ куйды, ул моментом алырга мөмкин. Моментом аны юк итәргә мөмкин, халак итәргә мөмкин. Но Аллаһ Тәгалә шайтанны специально куйды, чтобы безне белергә. Насколько безнең күңелебез Аллаһка тартылыр микән? Шайтан матый, без шайтанны читкә куеп Аллаһ Тәгалә каршына барабыз. Бик җайлы булыр ул, шайтан булмаса, бөтен кеше намазга килер, мәчеткә килер. Шайтанның вәсвәсәсе булмаса инде. Фи судурин нас, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Нас сүрәсендә, кешенең күңеленә ди, шайтан ди, вәсвәсә сала ди. То есть уй кертә. Нәрсәгә мин мәчеткә барырга тиеш ди? Мәчеткә барсам, нәрсә миңа була инде? Бер сәгать мәчет туалетка барсам, ник туалетта бит инде безгә кирәк, теге дин буенча истинҗа ясарга инде. Истинҗа ясарга, ягъни подман дип атала инде. Ну, менә мин истинҗа ясасам инде, ул истинҗа дип әйтмәде инде, үзенең теге татар тел белән әйтте инде ул. Миңа нәрсә була инде ди. Нәрсә була инде сиңа? Сиңа чисталык була, синең өчен бит инде ул. Намаз укысам, мәсәлән, миңа нәрсә була? Кеше бит инде яләнгән, теге эшкә бара, эштә аңар зарплата түлиләр инде. Барды, 50 мең зарплата алды, рәхәт. Әлхәмдүлилләһ, тагын бара эшкә, тагын эшли, тагын зарплата түләләр. Намаз укыдың, сиңа беркем дә зарплата бирми. Ураза тоттың, сиңа беркем дә акча бирми. Намазга карап инде вроде сәламәтлек тә аннан не зависит инде. Вроде матди яктан да, акча да аннан не зависит кебек күрәбез инде. Намаз укымаган кеше дә бой, намаз укый торган кеше дә бой булырга может. Намаз укымаган кеше дә мискин булырга может. Намаз укыган кешеләр мискин булырга может. От этого не зависит. Нәрсә намаз укыгач нәрсә була? Нинди нимәтләр өстәлә? Нәрсә бирә Аллаһ Тәгалә? Аллаһ Тәгалә әйтте, миңа шөкр итсәгез, мин нимәтләрне өстим ди.
Менә бу шөкернең берсе булып санала, намазга басу, намаз уку, без Аллаһка шөкер итәбез, рәхмәт әйтәбез. Ни өчен? Кайбер кеше әйтмешли, менә килә дә мәчеткә 50 сум сала, и все, Аллаһ аңар үзе должен, все. Янырап тор, иншап мин булай, иншап тегеләй, иншап Аллаһта мия булышмый. Беренчедән 50 сум белән генә син хочешь подкупить Аллаһ Тәгаләне, что ли? Чтобы син 50 сум белән җумака кертсен, что ли? Теге ничәдер 10 ел элек Казанда бер гыйлемне хәзрәт эшләгән инде. И бер хатын-кыз килгән. Шакарганнар хәзрәтне, ул хатын-кыз инде, ул апа булган инде, садака салган. То ли 5 сум салган, то ли 50 сум салган, истә түгел инде. Хәзрәт әйткән, әйдә хәз дуга сорыйбыз, нәрсә сорыйм Аллаһ Тәгаләдән? Җәннәтне сорады, җумахны ди. Ул әйтә, син нәрсә 5 сум белән җумахны сатып алмакчы буласың менә ди. Җумах ул җәннәт, рай это ул нәрсә дип әйтәсе, ул бик кыйммәтле товар. Ул булай гына бирелми ул. Менә чагыштырабыз, бу дөньяда алабыз, йорт салабыз икән. Йорт салар өчен күпме акча кирәк бүгенге көндә? Ну, авылда салар өчен 2 миллион иң кимендә кирәктер, наверное, дип уйлыйм мин. И то менә мондай гына булыр ул, наверное, да? 2 миллионга инде. Шәһәрдә инде ул күбрәк, анда 4 миллион, 5 миллион, 6 миллион китә. Мәсәлән инде. И шушы хотя бы 2 миллион акчаны күпме эшләргә кирәк? Мәсәлән, 100 мең зарплата булса. Әле монда 100 мең зарплата булса да, әле 2 ел мең эшләргә кирәк. Күбрәк булмаса тагын. 50 мең зарплата булса, әле аны ашарга кирәк, монда кирәк, тегендә кирәк, ул тиз генә акчаны зарплатаны җыеп бетерә алмый. Кайбер кешеләр кредит алалар, 25 ел түлиләр, гомер буе түләп бетерә алмыйлар, шушы квартирасын кичкенә генә квартира өчен инде. Кемдер машина ала кредитка, тоже 2 миллионга мәсәлән, тоже ничә 10 ел, 20 ел кемдер түлиләр кредитны аны. И без уйлыйбыз, җумах ул машинадан чызрак дип. Юк, җумах ул машинадан чызрак түгел. Җумах ул йорттан чызрак түгел. Беләсезме, әйтте Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу Җумахка кергәч ди, җумах инде ул җәннәт, ул русча рай була, по-нашему инде. Ул бу дөньяда түгел, ул теге дөньяда инде. Кыямәт көннән соң булачак иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә синнән разый булса инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә дип әйтте? Кешегә ди җумахка кергәч, самый түбән кем дәрәҗәгә эләгә икән җумахның. Аңар беләсезме нинди йорт бирелер? 2000 елда аны урап чыга алмаячаксың дигән. 2000 ел. Кайбер апалар әйтәләр, "Әнәсә безгә кирәк шундый зур йорт инде." Мен әйтәм, "Ну, менә теге дөньяга баргач, Аллаһка шулай дип әйтерсең инде, менә мондай йорт кирәк түгел, кичкенә йорт бирегез" дип инде. Юк бит, анда йорт, кичкенә генә йорт кеше сайламый, кешенең нәфсе бар. Кешенең, мәсәлән, мөмкинчелек бирсә, менә кичкенә йортта яшәргә, или бернинди зурак йорт, киң йорт, рәхәттә яшәргә. Ул, конечно, зурак, киң йортны сайлый, ул бит инде кешенең табигатында, ул естественный әйбер. Шуның өчен бу җәннәт җиңел бирелми. Җиңел бирелми. Аны кирәк көненә 5 вакыт намаз укырга. Рамазан айында ураза тотарга кирәк. Андары хаҗга бара кирәк, кемнең мөмкинчелеге бар. Бой булсан, закатын түләргә кирәк мискиннәргә инде. Менә бу 5 багана ислам диненең инде. Самый основной шушы 5 багананың була беренче ла илаха илляллаһ дип әйтү, иман китерү, андары намазга басу. Намаз диннең асылының берсе булып санала. Мәсәлән, намаз диннең терәге. Мәсәлән, бар фундамент, монда фундамент, тегендә фундамент, тегендә фундамент. Бу диннең самый основной фундамент, ул терәк. Вообще диннең. Шушы терәк бар, дин бар, шушы терәк юк, дин юк кешедә инде. Нәрсә бирә соң намаз укысан? Кайбер кеше сораулар бирәләр инде. Теге 50 сум биреп, анда имештер Аллаһ сиңа уже все должен. Юк, без Аллаһка должны. Без бу дөньяга килү белән бер хәзрәт әйтмеш, мы уже в кредите Аллаһ кашында. Без кредитта утырабыз. Безгә Аллаһ Тәгалә күзне бирде. Менә бер күзнең бәясе күпме икән, беләсезме? Бер хадистә килә, элекке заманда яшәгән бер кеше ди, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте.
Ул 500 ел гыйбадәт кылды ди. Элекке заманда кешеләр озак яшәгәннәр. Без ул Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм 60 белән 70 кенә арасы ди яшибез. Нух пәйгамбәр Коръәндә килә 950 ел дингә генә өндәде. Коръәндә аят бар шундый. Адәм алейһиссалам 1000 ел яшәде. Именно Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм элекке кешеләрдән берсе ди, бер кеше яшәде ди. Ул 500 ел гыйбадәт кылды ди. 500 ел буе. Без күпме гыйбадәт кылабыз микән? Әгәр дә без 60 яшьтә намазга бассак, мәсәлән, дип әйтәбез инде. 70 яшь безгә булса 10 ел намаз укыйбыз. Ну кемдер яшьтән намазга баса, ул может 50 ел укырга, 40 ел укыра, 30 ел укыра. Ә монда 500 ел намаз гына түгел, полностью син ул гыйбадәт кылды, полностью как монах кебек гыйбадәт кылды, төнен, можно сказать, йоклагандыр анда күпмедер. И Аллаһ Тәгалә әйтер, теге дөньяда кыямәт көндә. Минем рәхмәтем белән иҗмакка кер. Ул әйтә, юк, син рәхмәтем белән түгел, мин бит инде күпме гыйбадәт кылдым. Давай минем гамәлләрем белән кер дип әйтер. По моим делам веди меня в рай. 500 ел гыйбадәт әс түгел бит инде ул. Ну ярар, Аллаһ Тәгалә әйтер алайса. Үлчәүнең бер ягына куягыз аның 500 ел гыйбадәтен, икенчегә куягыз бер күзен. Бер күз шушы 500 ел гыйбадәтен баса. Аллаһ Тәгалә андар әйтер, моны тамакка кертегез дигәч, аларда аның гафу сорар. Аллаһ Тәгалә гафу итәр иншаллаһ. Менә бу нәрсә дигән хадис бар. 500 ел без Аллаһка гыйбадәт кылсак та, без бер күз эчендә Аллаһ Тәгаләгә түләмиз. Күпме менә шушы нимәт бар шушы бер күздә генә. Икенче күздә күпме нимәт бар. Кулакта күпме нимәт бар, аякларда күпме нимәт бар. Безгә кем моны бирүче? Без үзебез моны ясадыкмы, үзебезнең тәнне? Или әни ясадымы безнең тәнне, әни эчендә юк? Әни безне ясамады. Үзебез безне ясамадык. Сами себя мы не создали. Мы созданные, нас кто-то создал. А кто это создал? Коръәндә әйтә, мин сезне барка китердем ди. Менә мәсәлән, шушы өстәлне кемдер ясады? Без бит инде әйтмибез, үзеннән үзе теге агач мәтәлде дә өстәл барка килде дип инде. Юк, это неразумно. Шушы теге бинаны кемдер төзде? Үзеннән үзе бу бина бит инде барка килми, аны төзүче бар. Кешеләр төзде. Менә бу телефонны кемдер ясады? То есть бу компьютер. Бу компьютер бар. Мондагы башта да компьютер бар. Кайсысы катлаулырак, кайсысы сложныйрак компьютер? Шушы телефондамы или безнең баштамы компьютер, кайсысы катлаулырак? Әлбәттә, безнең компьютер катлаулырак бит инде. Сложныйрак. Без шушы компьютерны ана бетермибез, аны теге конструктор гына белә, ул анда детальләр кичкенә, без аны белмибез икән, нәрсә анда эчендә инде. Без только маленько пользоваться аны белән инде. Конструктор белә аны, и безгә инструкция язды, менә шулай аны кулланыгыз дип. Булай куллансаң шулай була, тегеләй куллансаң шулай була дип инде. И без шушы инструкция укыйбыз да, аны кулланабыз шулай. Безнең компьютерны кем барырга китерде? Неужели он сам по себе бул компьютер барырга килде? Безнең тәнне кем барырга китерде? Ана карнында. Из чего мы созданы? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, бер тамчыдан гына ди. Аллаһ бер тамчы. Вроде тамчы гына бит инде ул. Шушы тамчыдан кеше чыга бит. Как бер хәзрәт гарап сөйләнде. Бер вагызда бер гарап семьясында булган 7 бала. Самый зурысы 12 яшь, малайы ди. Самый кичкенәсе 4 яшь кыз. И бу тагын балага узган инде, бу хатыны инде. Балага узгач, шушы балалар начали думать. А как шушы бала ана карнынан чыга микән? Как он оттуда выйдет вообще? Балалар ничек уйлый башлый инде хәзер. 4 яшьлек бала выйти-то он понятно, как выйдет, а как он туда зашел, да и мне, говорит, непонятно, да. Ничек, ана карны керә менә. Это же удивительно ведь вообще.
И как там процесс происходит, сразу кеше үсә, баракка килә, куллары баракка килә, аяклары баракка килә. И главное, каждый орган на своем месте. Безнең бит инде башыбыз самый күркәм агъза дип әйтәбез, самая уважаемая часть тела это голова. И здесь самые такие органы находятся, менә күз, кулак, авыз, борын, самые такие күркәм. Шуның өчен ул безнең динебездә биткә сугара ярамый, бокс белән заниматься итәргә ярамый. Ни өчен? Чөнки самый күркәм нәрсәгә сугалар бит инде биткә. Шуның өчен ул безнең динебездә харам. Әгәр дә безнең күзебез әйтсәк, аякта булса, или аяк астында булса, ничек без күрик? Аякны күтәреп йөрегел, или подмышкой күзләребез булса, ничек булай йөресе булыр? Юк бит, безнең күзебез үстә бит. Ни өчен үстә? Чтоб ярак күрер өчен. А еще кулак өстә соны аста түгел, чтоб ярак ишетер өчен. А еще сон аяклар белән кулларны мәсәлән алыштырсаң, вот попробуйте на руках походить, инде ярак бара аласызмы? Юкмы? Әле без аның аяк кулга да баса алмыйбыз әле. Мин элек спорт белән заниматься иткәч, элек шундый спортзалда йөридек, кулга басып инде. И то бер ничә генә 1-2-3 метр барасың, ары мәтәләсен инде. Безнең аякларыбыз бит ничек көчле, куллар кебек түгел. Кулларыбыз да на своем месте бит. Бармаклар да селкенә ничәдер. Күзебез дә селкенә, кулакларыбыз да ничек эшли, ишетә. Аякларыбыз ничек йөри. Это же является чудо из чудес Аллаха ведь инде. И главное, Мухаммад пейгамбер саллаллаху хадисендә килә. Мухаммад пейгамбер саллаллаху әйтте, чрево матери дейік, ана карнында кеше төрле процесслар үтә. Беренче 40 көн дейсез, бер тамчы булып ятасыз ди ана карнында. Первые 40 дней как в виде капли. Икенче 40 көн ди уешкан кан кебек ди. Өченче 40 көн ди шенелгән ит кебек ди. Андары Куръанда Аллаһ Тәгалә әйтә, сөяк, скелет ясыйм ди, сөяккә ит кидертәм ди, андары кеше рәвешенә кертәм ди. Менә Куръанда бар, прямо ничек кеше барлыкка килә ана карнында. Это разве не чудо Коран? В 7 веке нашей эры, когда не было никаких приборов, ана карнында ничек бала образоваться итә белмәделәр. Каян белсеннәр алар? Әле 20-нче гасырда гына приборлар белән карап, или 19-нчы гасырда белделәр, ничек бала барлыкка килә ана карнында. Каян белгән ул, что аны и главное точно как ничек бала барлыкка килә, описаться ителә Коръанда. Бу әйтелә то, что Коръан кеше язган түгел. Кеше язган, но кешенең сүзе түгел. Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Аллаһ Тәгалә безгә Коръанда әйтте, ничек кеше барлыкка килә ана карнында. Яндар 120 көн үткәч, ана карнында Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә. Фәрештәне эшли, җанырә. И кеше селкенә башлый. До 120 дней кеше мәйт булып ята, мертвый. 120 көн үткәч, как-то начинает шевелиться почему-то. Откуда он там взялся? Вроде был мертвым и стал живым. Ничего не как это так понять инде. Менә Аллаһ Тәгалә күренми ул безгә. Это невидимый Аллаһ Тәгалә, без аны күз белән күрә алмыйбыз. И Аллаһ Тәгалә каким-то чудесным образом ана эчендә баланы ясый. Бу стәне кеше ясый, станоклар белән. Анда станоклар юк, берни. Аллаһ та куйма, Аллаһ Тәгалә ему станоклар кирәк түгел. Ул бул дип әйтә, в течение 9 месяцев кеше постепенно образовывается, наша кеше барлыкка килә. Вакыты чыккач, килеп җиткәч, бу дөньяга чыга. Менә шушы ниъмәтләр өчен без Аллаһка шөкр итәргә тиеш түгелме? Шөкр итәргә тиеш менә. Алхамдулилlah. Шөкр итәргә тиеш. Иң зур шөкрләрдән берсе булып санала ул намазга басу менә. Без намазга басабыз, я Раббым Алла, син миңа шу хәтле күп ниъмәтләр бирдең. Күзем күрә, колагым ишетә, аякларым йөри, тынычлык. Я Раббым Алла, син бер, син үзең генә, мин сине таныйм. Рәхмәт инде сиңа, я Раббым Алла, миңа шу хәтле күп ниъмәтләр биргән өчен. И үзенең ихтияры белән намазга баса и намаз укый. Шин күңелдән инде, рәхәтләнеп. Түгел, кайчан инде бу намаз тизрәк күтәр инде дип без итәбез инде. Бер хәзрәт әйтмешли. Мин яратмыйм ди шуны сүзне. Әйдә тиз намаз укып алый әле.
Как будто тут теге бишенче тәгәрмәч кебек, ни туда, ни сюда. То есть без эшлибез, мәсәлән, каядыр. И раз тут намаз вакыты килеп чыкты. Намаз укырга кирәк бит инде, Аллаһтан куркабыз, тамакка керәсебез килми. Тахарат алдык, бастык тиз генә. Аллаһу акбар, алхамдулиллахи раббил галамин, рахман рахим, ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах, все, бетте, все. Бу теге артта калды инде, рахат, все, хәзер снова эшне эшләсәм була инде. Теге артта калды инде, все. Менә мондый намаз кешегә йөк була. Это груз для человека. Такой намаз. Такой намаз ол рахат түгел, аны намаз укырга. А намазны нужно воспринимать это как беседа с Аллахом. Аллах белән син сөйләшәсең бит. Без бит Аллах белән сөйләшәбез. Аллах телебезне күрә насквозь, ишетә безне. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисләрендә килә намазга баскач, Аллах Тәгаләгә безгә үзенең йөзен юнәлттерә. Прямо к нам обращается своим лицом. Алхамдулиллахи раббил галамин дип әйтсәк, теге Аллах Тәгалә мактау галәмнәрнең хуҗасына Аллах Тәгалә үстә җавап безгә бирә. Минем кулым ди, мине мактады ди, минем кулым мине биекләде ди. Безгә Аллах Тәгалә җавап бирә, без аны ишетмибез генә просто. Аны Мухаммад пәйгамбәр безгә сообщать итте, аны әйтте безгә, хәбәр бирде. Менә без Аллах белән сөйләшәбез, Аллах та безнең белән сөйләшә. Бер хәзрәт әйтмешли, мәсәлән, сезнең балаларыгыз бар икән. Сез шушы балаларыгызны, мәсәлән, армия җибәрдегез. 2 елга дип әйтәбез. Сез шузын үзегезнең баланы 2 ел күрмәдегез. Бер вакыт бер атна калгач кайтарга, шалтырата әтием, әнием, менә мин бер атнадан соң кайтам, иншаллах. Безгә шушы хәбәрне ишетү ничек күңелгә рахат булып китә. Без 2 ел үзебезнең улыбызны күрмәдек. Ул армияда кайда служить итә. Ул кайта, без аны каршы алабыз, шушы каршы алуында ничек рахат безгә була. Бәлеш куябыз, кыймак куябыз, бергә чәй ичәбез, чәй ичүдә беренче вакытта ничек рахат була. Хәзрәт әйтә, әгәр дә без намазны шулай итеп көтеп алсак ди, үзебезнең улыбызны ерактан кайткан кебек, күптән күрмәгән кебек инде. Без намазны ләззәт белән укыр идек, рахатлык белән укыр идек. Нам нужно каждому намазу подходить тщательно, основательно, менә шулай. Теге намазны укырга кирәк рахатланып, теге ул нигъмәт итеп кабул итеп аны, теге йөк итеп түгел. Ул нигъмәт, ул зур нигъмәт, ул нигъмәтне Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә бирми. Сойлап кына ала, менә сезгә намазны бирде, әлхәмдүлилләh, сез Аллаһка шөкер итәсез. Бу зур нигъмәт. Аннан да зурак нигъмәт юк. Иң зур нигъмәт Аллаһ Тәгалә биргән кешегә ул хидаят, тәвфик, ул Аллаһның юлы. Кем чын күңелдән үзенең ихлас күңелдән баса икән намазга, намаз укый, белегез, бу Аллаһ Тәгаләдән килгән сезгә бүләк. Аны өчен шөкер итегез. Нишәп дөрү күршегә бирмәде ул бүләкне? Нишәп фулан-фуланычка бирмәде ул бүләкне? Сиңа бит бирде аны. Пускай теге фулан-фуланыч зур йортта яши. Сиңа ул кичкенә йортта яшисең. Зато сиңа ул намазны бирде. Намазны йорт белән чагыштырып булмый. Син шушы намаз белән җумакка керәсең, бу йорт синең дөньяда кала. Теге дөньяга алып бара алмыйсың син аны. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Мәйтне 3 нәрсә озата ди. То есть покойника провожать 3 вещи. Мәйтне озата, икесе кире кайта ди, берсе аны белән китә ди. Аның озата семьясы, аның озата малы, аның озата гамәлләре. Семьясы аның куят дигәндә кабергә, күмә, кире кайтып китә. Мал да аны озата, номал кабергә керми. Акча кабергә керми, доллар кабергә керми, вертолет кабергә керми, зур йорт кабергә керми, машина керми анда. Сине кафенгә терәләр дә, күмәләр все. В чем мать родила дип әйтәләр бит әле. Ничек без туабыз, шулай күмәләбез. Тудык без ничего и вошли в могилу тоже без ничего. Без бу дөньяда йорт салдык, тегендә ул все, ул йорт кирәк түгел анда уже. Анда икенче төрле измерение вообще.
Башкача, вообще кардинально отличается бу дөньянан инде. Башкача бөтенләй. Безнең акылга сыймый ул әйберләр инде. Мәсәлән, ана карында булган балага әйтсәң. Пример дип әйтәбез инде, теге как. Әйтәсен, әйдә, чык бу дөньяга, монда дөньяда рәхәт. Монда кояш бар, монда ай бар, монда менә ничек рәхәт. Бала моны аңлыймы, аңламый аны. Потому что вот тегендә эштә ул аны күрмәгән әле. Он не видел, что такое вообще бу дөньяны инде. Нәкъ шулай ук без каберне белмибез нәрсә анда. От нас это скрыто все. Но безгә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтеп калдырды кайбер хәбәрләр. Кабердә нәрсә булачагын, кыямәт көнендә нәрсә булачагын Коръәндә килә. Җумакта, тамукта нәрсә булачагын Коръәндә килә. Мы должны стремиться именно к этому, к следующей жизни. Бу дөньяны онытмыйча. Аллаһ та Коръәндә шулай дип әйтә. Теге дөньяга ымтыл ди, но бу дөнья аны онытмыйча ди. Бу ничек анарга? Мәсәлән, намаз укыдың, син ахират өчен укыдың моны, теге дөнья өчен. И дальше синең эшләмичә булдыра алмыйсың, син фәрештә түгел. Сиңа ашарга да кирәк, сиңа эчәргә да кирәк, сиңа өйләнергә дә кирәк, сиңа акча да кирәк. Менә, пожалуйста, эшлә. Просто приоритет монда беренче намаз тора, анда уже башка эшләр тора инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, намазга иттибар итегез. Һәм кулларыгызга карата яхшы мөнәсәбәттә булып, Аллаһның газабына сакланыгыз ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху үлер алдыннан шундый безгә васыят итеп калдырды инде. Теге ул пәйгамбәр, Аллаһның илчесе. Мәсәлән, ата кешесе или ана кешесе дип әйтәбез, үлем түшәгәндә ята икән, үзләренең улларын, кызларын җыя, эй улларым, кызларым дип әйтә, и васыят итеп калдыра, соңгы сүзләре. Менә шундый нәрсә бар, шундый нәрсәне шуңар бирегез дип, моны мылай бирегез дип әйтеп калдыра. Бу соңгы васыят, без аны тыңлыйбыз, без каты игътибар бирәбез моңа, потому что это же последние слова аның уже. А бу Мухаммад саллаллаху алейхи гади кеше түгел. Он не простой человек, Аллаһның илчесе. Аллаһның илчесе аңар хәбәр бирелде теге дөнья нәрсә булачагын. Ул белә, то что намазсыз теге дөнья китсәң, авыр булачак. Шуның өчен намазга игътибар итегез, намазны калдырмагыз ди, вакытында намаз укыгыз ди. Именно бу намазга баскач нужно знать менә перевод нәрсә без укыйбыз. Аль-Фатихада нәрсә язылган анда. Инна a'тойнакал каусар, кул хуаллаху ахад нәрсә без анда укыйбыз. Укыганда нужно сосредотачиваться именно нәрсә турында без укыйбыз. И нужно представлять то, что без Аллаһ каршында все. Без Аллаһ каршында бастык. И намаз нужно читать сосредоточенно, думая о том, нәрсә турында син укыйсың. Алхамдулиллахи раббил аламин, вся хвала Аллаху Господу миров. Без представляем Аллаһ Тәгаләне примерно инде. Ул галямның хуҗасы. Это все хуҗа, он Раббысы бу дөньяның бөтен нәрсәнең инде. Күзне күргәндә, күзне күрмәгәндә. Менә без Аллаһ белән сөйләшәбез. Менә представьте, мәсәлән, бик уважаемый кеше бар икән безнең, мәсәлән. Бик дәрәҗәле кеше. Аны акчасы да күп. Мәсәлән, республиканский президент дип әйтәбез инде, мәсәлән, индеме? Әгәр дә ул Кремльгә мәсәлән чакыра икән, Кремльдә аны белән сөйләшәбез, безне почет була бит инде. Безгә почет, анда яхшы ризыклар бирәләр. А монда син президентның түгел, президентларның президенты белән сөйләшәсе Аллаһ белән, который все в руках аның кулында инде. Все Аллаһның кулында. Бу дөньяда, теге дөньяда да. Президентның кулында бәхет юк синең. Ул может материальный яктан сиңа булышырга, связь белән булышырга, но күңел тынычлыгы ул сала алмый сиңа. Бәхетне сиңа бирә алмый сиңа Аллаһ Тәгалә, кем президент. Теге дөнья президентның кулында түгел, кабергә кергәч, аны власть нету у него там. Власть Аллаһның кулында. Мы стоим перед Аллахом, мы Аллаһтан дуга сорыйбыз, намазлар укыйбыз. Аллаһ каршында без бастык. Вот нужно вот это именно чувствовать, ощущать вот это шушы нәрсәне инде. На каждый намаз шулай нужно ответственно подходить шушы намазга инде. Әгәр дә без һәрбер намазга шулай ответственно подходить итсәк,
Әгәр дә безнең хушугыбыз, то есть эчтәлегебез намаздагы булган хотя бы 50%-ка хәтле менсә, без намазда шул хәтле ләззәт алачакбыз. Безнең намазның чыгасы да килмәячәк. Гел намаз укыр идек. Постоянно. Менә бер дәрәҗәле кеше Удмуртияда шундый сүзләр әйткән иде. Ул инде тоже теге республиканский президентлар белән бергә, анда депутатлар белән бергә утырышта булганда ди. Намаз вакыты җитте ди. Мин шушы чыгам да ди, шуннан ди. Укып барып намаз укыйм ди, кире киләм ди андары ди. Потому что ул республиканский президент, теге Аллаһ Тәгалә бөтен галәмнең президенты. Ул важнее. И миңа уже вакыт җиткәч, күңел это просит дип әйтә инде. Күңел моны тели, моны намазны укуны. Кайчан тели ул, кайчан без намазга будет ответственно относиться, кайчан без намазны ләззәт белән, рахатлык белән укыячакбыз шул вакытта гына иншаллах. Ардыз мине. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, сез нәрсә уйлыйсыз ди? Әгәр дә берегезнең ишек төбеннән елга агып, ул кеше анда һәр көне 5 мәртәбә кыенса, су аның тәнендә берәр пычрак калдырамы? Сахабалар әйтләр, ул су аны тәнендә берни дә пычрак калдырмый. Шуннан соң Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, шуның шикелле 5 вакыт намаз белән дә Аллаһ Тәгалә гөнаһларны юкка чыгара. Диде Бухари бу хадисны китерә. Менә бу высказывание пророка Мөхәммәд саллаллаһу алейһи Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, безгә үзенең хадисен безгә җитештерделәр. Бу хадисны Бухари китерә. Бухарида иң дөрес сахих хадислар, самый достоверный хадислар там анда инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, әгәр дә безнең ишек төбендә елга акса, река индеме? Без шушы елгада 5 мәртәбә су кыенсак. Бездә тәнебездә пычрак каламы? Юк, калмый. Ну, представь, мәсәлән, син эшлисең заводта, юк, пилорамда. И синең мушәрәттән бар. И көнне 5 тапкыр мушәкрәсен. Пилорамда эшләсәң дә, синең пычрагың тәнендә калмый. Шулай намазда, намаз укып та, ничек менә шушы теге суда су тәннән пычракны чыгара, то есть куа төшерә инде. Намазда укып та безнең гөнаһларыбыз кичерелә шулай. Нишәп соң монда китерелә гөнаһларыбызны кичерә ди Аллаһ Тәгалә безне. Гөнаһлар кыела. Для чего это нам надо, почему это нам надо? Безгә ул кирәк, чтобы теге дөньяга баргач, Аллаһ каршына баскач, Аллаһ та безнең гөнаһларыбызны кичерсә, безне Аллаһ Тәгалә газапламый. Аллаһ нас не будет мучить. Аллаһ та безне җумакка кертә, и Аллаһ Тәгалә безгә ләззәт белән, рахатлык бирә теге дөньяда инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кем дә кем инде тахарат алса, соңыннан Аллаһ Тәгаләнең фарызларыннан булган бер фарызны үтәү өчен Аллаһның йортларыннан булган бер мәчеткә барса, бер атлаган адымы гөнаһларын гафу итә, ә икенчесе дәрәҗәсен күтәрә диде. Мәчеткә без килсәк, бер адым атладык, савап, икенче адым атладык, гөнаһ кичерелә. Монда килдек, кире кайтып киттек, и до конца өйгә хәтле кайтып җиткәнче. Менә ничек савап җыела. Менә тагын хадиска кайтыйк, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, мәйтне 3 нәрсә зата ди, икесе кире кайта, берсе аны белән китә ди. Семьясы зата, малы зата, гамәлләре зата, гамәлләр теге дөнья китә. Бу дөньяда әлбәттә намаз укыгач безгә зарплата бирмиләр, ураза тоткач безгә акча бирмиләр, но савап бирәләр. Савапның без кадерен белмәйш, потому что кулга тотып булмый аны. Акчаны кулга тотып була, долларны кулга тотып була, стенаны күреп була, то что менә стена салынды. Но этот савапны кулга тотып булмый. Шуның өчен кеше кадерен белмәй савапның. Как үлгәч, кабергә кергәч, валюта алышына. Анда бармый уже синең доллар, анда бармый уже синең евро, анда бармый синең йортың, машинаң, анда бара нәрсә безнең гамәлләребез. Менә каяк кирәк булачак безгә савап. Ибер хәзрәт әйтмешнең шушы 2 метр, 1 метрга карап, үзегезгә нәтиҗә ясагыз динәсә, анда әзерләдегез ди. Безгә придется
поменять прописку кайчандыр. Шушы йорттан күчәргә 2 метр 1 метрга. Это как безгә генә күренә ал, безнең күзгә генә. На самом деле анда икенче төрле аның яшәү рәвеше. Без аны белмибез. Бу дөньядан кардинально отличаться ителә инде ул. И чтобы теге дөньяда рәхәт булсын өчен, бу дөньяда да тырышырга кирәк. Бу дөньяга тырышырга кирәк, намаз укып, ураза тотып, хаҗга барып. Нашулай итеп кеше саваплар җыя. Намазга баскач кеше хәтта бисмилла әйтеп утны сүндерсә дә, йоклар алдыннан, йокыга ниятләде икән Аллаһ ризалыгы өчен, йоклаган өчен дә аңар савап языла диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи. Эшне эшлибез икән өйдә, посуда юабызмы, тәлинкәләрне юабыз, изәнне юабыз. Каны өчен дә савап языла, иншалла. Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәк, иншалла. Только беренче намазга басарга кирәк. Намаз это основа религии инде. Намаз бар, дин бар, намаз юк, кешедә дин юк. Әгәр дә мусулман кешесе яхшы итеп тахарат алса һәм бер фарыз намазны укыса, Аллаһ Тәгалә бу намаз белән аннан соң киләсе намаз арасында кылган гөнаһларны гафу итә. Бу хадисне Муслим китерә. Кеше намаз укыса, 2 намаз арасында гөнаһлары кичерелә дигән. Әгәр дә мусулман кешесе фарыз намазы вакыты кергәч тахаратын җиренә җиткереп алса, намазны Аллаһ Тәгаләнең курку хисе белән хәрәкәтләрен яхшы итеп кылып укыса, бу намаз аның элекке вакытта кылган гөнаһларын кичерелүенә сәбәпче булачак. Әгәр дә ул зур гөнаһлар эшләмәсә, һәм бу гөнаһларының кичерелүе гомер буе булачак. Бу хадисны Муслим китерә. Менә бу тагын бер хадистә китерә тошты Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерә дигән шушы намаз аркылы. Инде Аллаһ Субханаһу Тәгалә инде безне дуа кылыйк хәзер я Раббым Алла бисмиллаһир-рахманир-рахим ва-саллату ва-саляму аля набийина Мухаммадин ва асхаби аҗмаин. Аллаһумма инна нас'алукал худа ва-туқа вал-афафа вал-гина. Раббана атина фид-дунья хасанах ва фил-ахирати хасана ва қина азабан-нар. Раббыбыз Алла безгә бу дөнья нимәтләрен бир, безгә теге дөнья нимәтләрен безнең тамазатна сакла. Ya Rabbimiz Allah bizə hidayət bir, tövfiq bir. Hidayət, tövfiq bir özümüzə də, özümüzün balalarımıza da, onuklarımıza da, toğanlarımıza da, avlaşlarımıza da ya Rabbim Allah. Hidayət, tövfiq bir ya Rabbim Allah. Bizni namaz ahillərini itib qıl. Rabbi ic'alni muqimas salati min zurriyyati Rabbana və taqabbal du'a. Rabbimiz Allah bizni, bizning semiyalarimizni, bizning nəsillərimizni namaz ahillarindən itib qıl. Bizim dağlarımızı kabul et ya Rabbim Allah. Rabbana hab lana min azwajina ve zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ve sallallahu ala nabiyyina Muhammadin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn bi rahmetika ya erhamer rahimin. Allah rahmet eylesin.